Сәлем, дуслар, эфирдә тамчы. Ләйсән, син бүгенге тапшыруны башларга җыймыйсың әллә? Җыйнам генә, хәзер менә бу макаләне генә укып бетерим дә. Ой, бигрәк йотлыгып укыйсың, нәрсә турында ул? Әлбәттә, инде малайлар турында, безнең бүгенге тапшыруыбыз да малайлар турында бит. Син январь белән февральне бутадыңмы әллә, Ләйсән? Бүген бит әле 22 январь гына. Нишләп алай дисең, Гөлназ? Әллә безнең малайларыбызны 23 февральдә генә искә төшерергә тиешме? Юкла инде, син мине дөрес аңламадың. Малайлар дигәннән, безнең бүген беренче сюжетыбыз 7 номерлы татар төрек лицее турында булыр. Хәзер мин малайлар гына укый торган татар төрек лицеена керергә торам. Шунын әйткәндә, мин үземне ниндидер малайлар гына яши торган бер дөньяга керәм дип хис итәм. Монда югалмас өчен мине Искәндәр каршы алырга тиеш һәм үзенең мәктәбе белән мине таныштырыр дип өметләнәм. Алдан сөйләшеп куйганча, Искәндәр мине каршы алды һәм кызыклы итеп лицей белән таныштыра башлады. Искәндәр белән без берничә дәресләргә кереп чыктык. Мин кабинетларны карадым, класста утырган укучылар белән дә бераз сөйләштек. Бу лицейга малайлар республиканың төрле районнарыннан килгәннәр. Миңа шунысы да кызыклы булды. Укучылар дәресләргә төрле кабинетларга йөрмиләр, киресенчә укытучылар һәрбер сыйныфка үзләре киләләр. Геометрия, алгебра, физика кебек дәресләр инглиз телләрендә алып барыла икән. Шуңа күрә дә бу лицейда укуы бер дә җиңел түгел. Син буш вакытларыңда нәрсә белән шөгыльләнәсең? Инде төрлесе була инде. Шунда малайлар белән уйныйбыз, шахматлар, шашкалар. Шунда тенниска вакытны уйнап алабыз, шунда телевизор карыйбыз инде. Әкиятләрне куясыз дидең инде. Әкиятләрдә рольләрне нишләп бүлешәсез? Кызлар булмагач. Киенәбез, кызлар шикелле. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дип татар халкы белмичә генә әйтмәгәндер. Шуны искә тотып, бу лицейда укучы егетләр дәрестән соң төрле түгәрәкләргә дә йөриләр. Шуларның берсе татар халык уен кораллары ансамбле белән Искәндәр мине аеруча горурланып таныштырды. Чөнки ул үзе дә бу ансамбльгә йөри һәм бик матур итеп баянда уйный. Алар миңа үз ансамбльләре белән Әнисә дигән татар халык киеменә күрсәттеләр. Дөресен әйткәндә, мин малайлардан моны көтмәгән идем дә. Соңыннан без зуррак классларга да кереп чыгарга булдык. Алар безне шулай ук басып каршы алдылар һәм бик кызыксынып кына минем сөйләвемне тыңладылар. Егетләр белән мин әңгәмә корырга булдым. 11 класс булгач, мин аларга җитдирәк сораулар әзерләгән идем. Адель, менә син нинди мәктәптән монда күчтең? Мин бу лицейга беренче татар гимназиясеннән күчтем. Ничә ел монда укыйсың инде? Бу 4нче елым була. Менә ничек аерма бармы? Иң беренче аермасы бу безнең лицейның экономия лицейы булуы. Татар төрек икътисад лицейы. Менә иң беренче аерма ул икътисад фәннәрендә. Һәм монда инглиз теле белән төрек телен бирәләр. Шунда да аерма күрәм. Менә буш вакытларыңда син нишлисең? Буш вакытта күбрәк мин институтка хәзерләнәм. Чөнки 4нче елны укыгач 11нче класс булам. Менә күбесенчә институтка хәзерләнү үтә вакытым. Менә ничек кызлар белән бер дә очрашмыйсыңмы? Очрашам инде кай вакытны. Ләкин азалтым көннәрне, шашу көннәрен киметтем. Син кызларга нинди характеристика бирер идең? Хәзерге кызлардамы? Хәзер бит инде мода китте, бизнес-вумен дигән. Күбесенчә кызлар шул модага күрә үзләренә шундый акча җыя торган хатын-кызлар булып күрәләр. Бәлки шундый характеристика, заман үзгәргәч кызлар да үзгәрә. Менә сиңа андый кызлар ошыймы соң? Бик тә ошый. Ниһаять, Искәндәр, синең белән дә сөйләшергә чират җитте. Син бу мәктәптә ничәнче ел укыйсың? Мин монда 2нче ел укыйм. Кайсы мәктәптән күчтең? 155нче мәктәптән монда күчкән идем. Җитенме укырга менә өйрәнергә яңа телләрне, төрек телен мәсәлән, инглиз телен? Монда укытучылар Төркиядән килгәннәр һәм төрек теленнән өйрәнү бик тә кызыклы була инде. Менә әйтәләр безгә төрек телендә яңа ел белән кутла әле. İnsanlar, ben sizi yeni yıl ile kutluyorum ve size hep şey olmak için istiyorum. Рәхмәт, нәрсә әйттең син? Мин монда bütün кешеләрне яңа ел белән кутладым. Буш вакытларың буламы гомумән һәм буш вакытларында син нәрсә белән шөгыльләнәсең? Монда беренче ел укыганда буш вакытым бик аз булган иде, чөнки монда интернатта яшәгән идебез. Һәм хәзер мин өйгә йөрим һәм буш вакытым күбрәк була.
Boş vaqtlarında нәрсе белән шөгыльләнәсең? Dersler hazırlayayım indi. Onda işin күп бирәләр. Ничек кызлар белән йөрешәсеңме? Хәзер йөрмим әле. Алда булыр бу вакыт инде. Шулай итеп, берничә сәгать эчендә Искәндәр мине 7нче татар төрек лицее белән бик әйбәт итеп таныштырып чыкты һәм әлбәттә чын джентльменнарча мине озатып калды. Малайлар белән чын күңелдән сөйләшкәч, мин шуны аңладым. Алар гади малайлардан бер нәрсәләре белән дә аерылмыйлар. Бары тик аларның кызлар белән аралашырга, сөйләшергә вакытлары бик аз. Кызлар, сез матур, әдәпле егетләр бу дөньяда бик аз дип кайгырып йөрсәгез, бер дә борчылмагыз, алар һәрберегезгә җитәрлек. Әмма әлегә алар татар төрек лицейында белем алалар. Ләйсән, минем сиңа бер сюрпризым бар. Нинди, әйт тизрәк. Синең җәнлекләр яратканыңны белеп, сиңа һәм әлбәттә сезгә дуслар Альбина сюжет әзерләде. Кеше табигать белән бик нык бәйләнгән һәм шуңа күрә дә инде табигатьне, җәнлекләрне ярату, аларга ярдәм итү кебек сыйфатлар кешегә кечкенә яшьтән үк бирелгән була. Һәм хәзер мин сезне Дамир исемле бер малай белән таныштырып үтәсем килә. Ул кечкенәдән үк хайваннарга, җәнлекләргә ярдәм иткән һәм аларга күңел күзе белән караган. Дөрес әйтәмме синең турында, Дамир? Синдә нинди җәнлекләр бар? Минем бар балык һәм куян. Анарсын песи, анары öt, попугай. Сөйләп китсен, аларны каян алдың? Башта bir малайдан китап алдым. Анан мен аны китапны укыдым да, андан соң билдим ничек аларны үстерергә, ничек аларны ашатырга. Һәм үзең дә Дамир бик йомшак күңелле, табигатьне, җәнлекләрне яратканга үзен дә табигать баласы дип әйтергә була. Чөнки ул буш вакытларын күбрәк урманда үткәрә. Инде ул тагын төрле балыклар, попугай, мәче, эт тота һәм алар турында бик кызыклы итеп безгә дә сөйләде. Шулай ук ул гаҗәеп, берсеннән-берсе матур гөлләр дә үстерә. Буш вакытларда мин җәнлекләр белән уйныйм, ашатам аларны. Әҗәй көне мин барам урманга, җиргә пешән. Акайткач мин пешән ашатам. Менә киләчәктә син кем буласың килә? Мин ветеринар буласым килә. Ничек ветеринар буласың килә? Бөтен җәнлекләрне яратам. Әгәр дә дуслар сезнең өегездә куяннар тотасыгыз килсә, Дамир аларны сезгә бүләк итә ала. Моның өчен сез тамчы тапшыруына 43 31 72 телефоны буенча шалтырата аласыз. 43 31 72. Шәп сюрприз булды бүген, рәхмәт.